Сәлам, шаяннар! Төрле илләрдә яшәүче кызыклы жан ияләре белән танышуыбызны дәвам итик. Бүген мин сезгә тапир турында сөйләрмен. Тапир үсемлек ашаучы имезүче хайван. Тышкы кыяфәте белән ул бераз дуңгызга охшаган. Әлеге хайванның борыны кыска гына хыртумнан гыйбарәт. Тапирның гәүдә озынлыгы 2 метр, ә авырлыгы 300 килограмм чамасы. Ул кешеләрдән курыкмый, шуңа күрә кулга тиз ияләшә. Алар уйнарга һәм сулыкларда йөзәргә ярата. Әлеге имезүче бик борынгы хайван. Әмма аларны күпләп аулаганнар. Шуңа күрә хәзерге вакытта тапирларның ни бары 5 төре исән калган. Шуларның берсе Үзәк Америка тапиры. Аларны Мексиканың төньягыннан алып, Эквадор һәм Колумбияда күрергә мөмкин. Иң кечкенә гәүдәлесе тау тапиры. Алар таулы урыннарда көн итә. Бу төр тапирлар әлегә аз өйрәнелгән. Дымлы тропик урманнарда яшәүче тигезлек тапиры иң киң таралган төр. Алар Көньяк Америкада, Колумбия һәм Венесуэладан алып, Боливия һәм Парагвайда көн итә. Тапирларның Азиядә яшәүче бердән-бер төре тышкы кыяфәте буенча иң үзенчәлеклесе. Аның бер өлешен әйтерсең лә аксыл сөлге белән чылгап алганнар. Кечкенә кара тапирны галимнәр әле яңа гына ачканнар. Шуңа күрә алар турында мәгълүмат бик аз. Тапирлар дымлы куе джунглиларда, сусыл үлән күп үскән урыннарда яшәргә ярата. Алар елга яисә буа булган сулы җирләрне үз итә. Чөнки тапирлар вакытның күп өлешен сулыкларда үткәрә. Көндез әлеге хайванны күрергә өметләнмәгез, чөнки алар кичке һәм төнге вакытларда гына актив. Бары тик тау тапиры гына көндезге тормыш алып бара. Әлеге жан иясе бик тиз йөгерә. Алар шулай ук сикерә һәм үрмәли дә белә. Чөнки тапирларга вакыт-вакыт агачлар белән чолгап алынган урманнар һәм кыялы таулар буйлап йөгерергә туры килә. Тапирлар бер-берсе белән сызгыруга охшаган тавыш ярдәмендә аралаша. Ничекме? Әйдәгез бергәләп тыңлыйбыз. Тапирлар курыксалар йөгерергә тотыналар. Кешегә ташланмыйлар. Бик сирәк очракта гына тешләргә мөмкиннәр. Әлеге хайванның төп азыгы дымлы урманнарда үскән үсемлекләр. Алар агач һәм куак яфракларын, үрентәләрне һәм җиргә коелган җимешләрне ашый. Су астына чумырга яратучылары суүсемнәр белән туена. Тапирларның иң яраткан азыгы тыз. Тыз ашау өчен алар меңнәрчә километр ара үтәргә әзер. Парагвай түбәнлекләрендә җир тызлы. Шуңа күрә биредә алар рәхәтләнеп җир ялый. 55 миллион елдан артык гомер итүче тапир әнә шундый үзенчәлекле хайван. Ә хәзер сорауларга күчик. Беренче сорау: тапир җир-су хайванымы? Юк. Сүз дә юк. Тапирлар суны бик ярата. Әмма шуңа да карамастан, алар җир-су хайваны түгел. Ә бәлки тапир сирәлүчедер? Юк. Сирәлүче хайваннарга йылан, ташбака, кәлтә керә, ә тапир бу класска керми. Алайса ул имезүче хайванмы? Әйе. Афәрин, шаяннар. Чыннан да тапир имезүче хайван, чөнки ул баласын сөт имезеп үстерә. Икенче сорау мондайрак: тапир бөҗәк белән тукланучы хайванмы? Юк. Бөҗәк ашаучы хайваннар ул кырмыска ашар, кошлар, бакалар. Ә тапир бөҗәк ашамый. Бәлки ул йырткыч хайвандыр? Юк. Йырткыч хайваннарга төлке, арыслан кебек жан ияләре керүен сез бик яхшы беләсез, дусларым. Тапир бу исемлеккә керми. Димәк, тапир үлән ашаучы хайванмы? Әйе. Нәкъ шулай. Булдырдыгыз, шаяннар. Исегездә калдырыгыз. Тапир үлән белән тукланучы жан иясе. Бүгенгә менә шулар. Ә мин сезнең белән сау булашам. Кирәсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.